шындақта үсеш бегес. Чөнки ул бит Россиядагы гомуми демографик вазгыять шундый хәзер. Руслар да сан ягына үсмәк, керсенчә кими баралар. Татар руслар бик ярак китмәгән ул яктан. Бала табы бар аз, гомумән алган вакытта үлем төшеп шактый күп. Шуңа күрә безнең сан әлләрсә үсә алмады. Татарстан ичендә беренче чиратта. Ну, гомум Россия кысасында алган вакытта билгеле проблема булды. Теге 2002 елдагы 5 миллион ярымнан татар кимендә 2010да 5 миллион 300 меңгә. Бу саның сәяси сәбәпләре булды, ул турыда язылды һәм сөйләнде. Башкасында татарның беренче башкорт дип язылды. Шул сәбәпле безнең демографик масса бераз югалды Россия күләмендә. Булай Татарстан ичендә менә аны күп кеше белеп тә бетерми. Ул 2002 елга безнең теге демографик уңыш Татарстан ичендә ул шактый дәрәҗәдә читтән кайтучылар хисабына булдырылды. Миграция көчле булды. 90 елларда Урта Азиядан халык чыкты. Шуңа күрә монда бала туу ким булса да, шушы хисапка без әзрәк санны саклап калдык һәм теге 52%-ка җиткердек безнең массаны. Ну аны төрле фикерләр бар. Ул бит, мәсәлән, мин Тишкатонда ишеткән бар. Ире шәһәрләрдә халыкның 3тән 1 исәпкә алынмаган дип сөйлиләр. Шуңа күрә Казанда да Татарстанда татарларның проценты күбрәк табылырга мөмкин. Аннан соң әйтәм, менә теге читтән кайтучылар, мигрантлар, алар бит кайткач шунда кулнаша алмыйлар. Алар шуңа күрә исәпкә алынмаган да булырга мөмкиннәр. Минем үземнең уйлауларым буенча татарларның проценты Татарстан ичендә бераз артыграк, идеке генә түгел.